Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы педагогика фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Татарстанның атказанган укытучысы, Кайым Насыр исемендәге премия лауреаты Фираз Харисов. Фираз абый, исәнмесез? Исәнмесез, саумысыз. Сезнең туган җирегез Башкортстанның Яңавыл районы, әйтергә кирәк, татар фәненә, татар сәнгатенә, татар әдәбиятына зур күренекле шәхесләрне биргән төбәк. Шулай бит. Санап китсәк, олар бик күп: Әдип Маликов, Саҗидә Сөләйманова, Нәҗибә, Сафина, Нурихан Фәттах, Илдар Юзиев, Нил Юзиев һәм башкалар. Менә шушы исемлеккә мин бер шикләнмичә, кыенсынмыйча сезнең династияны, сезнең нәселне, Харисовлар нәселен кертер идем. Ни өчен дигәндә, сез менә бер туган 4 ир-ат. Аларның хатыннары барыгызның да укытучылар, фән кандидатлары, фән докторлары. Менә бу династияга нигез дип әйтик, кайчан, ничек салынды, аның башлангычы кемнәргә барып тоташам икән? Данил Шамилович, ул чыннан да шулай, әле булары бит безгә монда Татарстанга килгәннәре генә. Сез санап киткән шәхесләр. Шулай. Әле Уфада шул кадәр шәхесләр бар. Аларның шактый инде шул татар-башкортча язалар име. Әле хәзердә исән сау алар дип әйтәсем килә. Менә юкка гына күрәсең, булай дип әйтмәгәндер Мустаяга Кәрим. Безнең районга килгәчендә Яңавыл ул Башкортстанның төньяк капкасы. Шуннан да без төньякта урнашканбыз инде. Ләкин төньяк капкасы булуга карамастан, ул Казан белән дә, Уфа белән дә тигез дәрәҗәдә хезмәттәшлек итә. Ни өчен Казан белән? Чөнки безнең аркылы Мәскәү, Сибир поездлары бөтенесе дә үтә, бөтенесе дә токты, Яңавыл зур станция инде. Шуңа күрә инде безнең дә Казанга юл тартуыбыз, үзебезнең милләтебезнең мәркәзенә баруыбыз минемчә табигый хәлдер. Менә шушы һөнәрне сайлау мәсьәләсенә килгәндә, ул әлбәттә безнең нәселебезгә барып тоташа. Минем әнкәйнең энекәше Менәвир абый Фазлыев, урыны җәннәттә булсын инде. Ул Рәшид аба үзе дә Яңавылдан, алар шул Казанга шул вакытта, алар инде күп еллар элек дип әйтәсем килә, Казан дәүләт университетына укырга кергән кешеләр. Уйлап карасак, шул заманда менә татар телен, әдәбиятын укыту дәрәҗәсе ничек булган? Бу бит Татарстан түгел, Башкортстан. Менә шул программа буенча әзерләнеп, беренче баруларында ук булар Рәшид апа инде рус-татар төркемендә укыган. Менә бит ничек. Без мәгариф системасы турында да минемчә монда сүз әйтербез. Ул чыннан да шулай теге чордагы булган халәтне бер теге сызык белән генә юкка чыгару дөрес түгел. Сезнең бит инде әтигез тимер юлчы. Әтием тимер юлчы. Барбер әнигез мәктәптә тәрбияче, ниндидер аның орлыклары булгандыр инде менә бу педагоглык. Әлбәттә, менә әйтәм бит, менә бу Менәвир абый укып кайтты, ул мәктәптә үзебездә 30 елдан артык мәктәп директоры булып эшләде. Аннары Рәшид апа дәвам итте инде ул эшне. Ул үзе Башкортстанда танылган шагыйрь. Бик күп аның шигырьләре, китаплары чыкты. Казанда да Менәвир абыйның, әле ул башта Яңавыл таңнары газетында журналист булып та эшләйме. Һәм менә шушылар тирәсендә йөреп, минем инде 8нче сыйныфтан укытучы булу хисе уянды. Шуннан соң безнең Истәк мәктәбендә ул вакытта урта мәктәп түгел иде, Яңавылга барырга кирәк иде. Безнең Яңавыл белән Истәк арасы 4-5 километр ераклыкта, җәяү йөридек, гел кайтып йөридек инде. Һәм мин укырга киттем. Минем инде теге ул чорда бит әле ул бөтенесе дә урта белем алмыйлар иде. Без сыйныфтан шул берничә бала гына Яңавылга укырга киттек. Күбесе инде аның училищеларга китәдер. Һөнәри училище. Һәм менә монда инде шуны да әйтергә кирәк, мин шунда укыган мәктәп ул Яңавылның беренче мәктәбе иде. Татар мәктәбе дип атала иде. Бу 60нчы ел башы, ахырында менә шул 60нчы ел, дөресен әйткәндә 67-60
9-нчы еллар дип әйтегән. 9-нчы 10-нчы сыйныфлар. Әйе. Бу бит билгеле мәктәп ул милләт өчен. Анда Әдип Маликов, Саҗида Сөләйманова укыган име, Нурихан Фаттах шунда укыган. Ну Илдар абыйлар алар инде үзләрендә Яманада укыганнар име. Һәм башка бик күрне. Булары сәнгать әдәбият өлкәсендә. Танылган шәхесләр. Әйе. Һәм миндә менә шунда тагын да әле анда барганчы белмәйдем. Без гомумән бит ул мәгълүмат бирелмәйме үзеңнең теге бөек шәхесләрнең турында ничектер. Ул шурда айрыша шунда бер чарада әйттеләр. Менә аларның укыганлыгы. Мин бит монда укыйм. Аннары шул әле без 9-да да 10-да да татар телен әдәбиятын укыдык. Шамил абый бар иде. Шамил абый ул сугыш ветераны иде индеме. Менә шул чорда 64-нче елда чыккан аларның әдәбият дәреслеге авторы. Яңавылда яшәп ятып, эшләп ятып, мәктәптә эшләп ятып име. Мәдинә апа Шәйхиевна Җәләлиева бар иде. Мин институтта укыдым бит инде. Бик күренекле әдәбиятчы Мәдинә Шәйхиевна Җәләлиева, филология фәннәре кандидаты, доцент иде инде ул име. Бик күренекле остаз иде. Ул мине менә син Фираз абай Яңавыл районыннан бит инде, менә мин белдем. Нуриханның менә Әтил Суака тур романы чыкты. Әйдә әле без шуны беренчеләрдән булып эшли башлыйк диген. Тикшерә башлыйк тел ягын, тел стиль чараларын дип әйтте. Һәм инде без 2-нче курстан ук менә шушының белән шөгыльләнә башладым. Монсы инде югары ук йортына мин күчтем име. Һәм менә шунда тәмамладым да, тәмамлагач менә Рабби әйтте, мин әлбәттә инде монда килергә исәп. Менә Рабби әйтте, менә укытучылар бетте бит әле Фираз дип. Берәр ел эшләп карыйсыңмы әллә ди, истек мәктәбенә инде. Сез унны бетереп, сезгә укытучы һөнәрен тәкъдим иттеләр. Минем өчен инде укый. Димәк, ул вакытта ук сездә инде алар ниндер потенциал күргәндер. Күрәсең, шулай булгандыр инде. Без инде менә башкалар турында күп сөйлибез. Менә мин нәселегез дип әйттем, нәселегезне дә әйдәгез әйтеп китик. Инде сезнең бер туган энекәшләрегез арасында безнең тамашачыларга аеруча якын танышы булган, ул инде безнең заманында мәгариф министры булып эшләгән Фарис Харисов, шулай бит. Әйе. Аннары тагын икенче энекәшегез. Әйе, оннан соң инде Фәнит белән Фәрит энекәшләрем бар. Алар 1958 елгы егетләр. Алар география бүлеген бетерделәр безнең пединститутның, шулай ук бездә укыдылар. Фәнит инде монда 30 елдан артык 15-нче татар гимназиясен җитәкләй име. Аңар инде башка мәктәптә эшләгән иде. Әле менә күптән түгенә зурлап, бик зурлап 15-нче татар гимназиясе үзенең юбилеен билгеләп үтте. Фәрит ул Яңавылда, біз инде булай хәл иттек инде, әткәйләр, әнкәйләр янында, җегетләр, мин җыйдым да. Өлкән иши бит. Мәйтәмәйдәгез, без инде анда кайтырга тиеш. Ну Фәрит үзе әйтте. Абый ди, мин кайтам ди. Ул инде өйләнгән иде, укыган вакытында ул кайтты, шунда матур итеп эшләп китте. Гимназия директоры да булды, Яңавыл районы шәһәре мәгариф бүлеге идарәсе башлыгы да булды. Соңгы шул 10 елда якын ул менә шул беренче гимназия, безнең мин укыган гимназияның директоры иде инде. Иде дип әйтәбез, чөнки кызганыч ул бүгенге көндә мәрхүм Аутуфран. Менә бик зур фаҗига булды. Әйе. Менә шулай итеп, алар менә ничектер игезәкләрнең шулай булырга тиеш микән име? Бер үк елны директорлар булдылар. Бу бит Башкортстан, Монсы Казан. Әйе. Бер үк елны диярлек, ел буенча шул бер ел, башка елны булды. Фәнит Татарстанның атказан укучысы исеме алды. Фәнит дигәндән Башкортстанныкы. Ул бит башкорт малае түгел. Әйе. Менә ул яктан анда Башкортстанда име җитәкчелек син нинди милләтеңә булудан карамастан, ул төрле шартлар тудыра. Мин менә ачык итеп әйтәсем килә. Һәм инде башка юлларда монсы җиңә монда тегесе Фәриттең инде Россия күләмендә дә бик күп анда уңышлары булган иде. Монда китап чыгарып өлгерде. Яңавылның 100 еллык тарихы, мәктәпнең 100 еллык тарихын үткәрергә өлгерде инде улаймы, аның китапта язылган. Менә шулай итеп мәгарифтән башка яши алмыйбыз. Бер туганнар аңлашыла, менә шул бер туганнарның барысының да хатыннары педагог булу. Бу очраклылыкмы? Бу ничектер менә шундый тормышта туры килүме аның? Менә бит әллә бер-берсенә тарта микән менә шул? Ул турыда бит үземдә әле уйламаган идем. Монда минемчә
уку йорты гаепледер. Уш тырнаклар içinde. Әйе. Biz barыбызda bit şunda okuduk. Biz indi Фәрис белән минем шулпаныймы татар бүлеген тәмамладык. Татар һәм рус бүлеге дип аталайды ул вакытта. Фәнит белән Фәрит география дип әйттем бит. Һәм аның хатыны бездә татар бүлеген укый. Ул үзе барды районнан. Пермь өлкәсенең. Ул шунда гомерендә татар теле әдәбияты укытты һәр инде ялда резидә. Ул шуннан. Минем янга йөриләр бит инде никәшләр. Шунда танышкан. Резидә белән танышып киткәннәр, менә шулай итеп инде аларның тормышы шулай бара. Фәрис инде шулай ук Люда безнең тарихчы ул. Фираз абый, менә быел Россия масштабында укытучылар һәм остазлар елы игълан ителде бит инде. Сез педагог буларак та, гомумән галим буларак та нәрсәдер, ниндидер үзгәреш көтәсезме, юкмы? Әле бит минем остаз дигән күкрәк билгем дә бар. Менә бигрәк тә. Беләсезме, менә мин әлегедә баягы бераз теге ретроспектив күзәтү ясарга нитәм инде, яратам. Менә без укыган чорда укытучының да 60-нчы еллар дип әйттем, дәрәҗәсе искиткеч зур иде. Менә мин әлегедә хәтерлим, безнең мәктәп инде моңарча теге мәчет булган, 2 катлы бина иде инде, аның манарасын кисеп төшергәннәр дә коммунистлар, шунысы мәктәпкә әйләнгән. Анда тагы 1 катлы бина бар иде. Менә без укытучылар бүлмәсе бар, директор бүлмәсе. Директор бүлмәсе инде шул кичкенә генә инде. Шуннан үтәргә кыйынсына идек. Менә мин үзем шулай, үземнең теге классташларга да әйттем. Әйдә, шагыйрьтә урам аркылы гына үтигә, монда бит учительская, укытучылар бүлмәсе. Шулай итеп, менә шулай, чөнки яннан укытучы чыгарга мөмкин. Укытучы чыкса, син нишләргә тиеш? Ничек йөрергә тиеш, нишләп? Ул бит менә шул нинди, бәлки минем үземдә шундый менә хис булгандай, әмма ләкин шулай иде. Аннан соң ул чорда укытучылар авылда кичкә дежурга чыга иде. Балалар клубка чыгарга тиеш түгел. Анда ничә? Сәгать 8-дән, монда да шулай булган. 8-дән соң бала чага урамда йөрергә тиеш түгел. Менә нинди тәртип име. Укытучыны күрмәсә, күршеңә яки туганыңа барырга туры килә, кайтырга туры килә. Сизенсәң инде укытучы йөргәнне, икенче аралыктан урап кайтасың. Менә шундый чорлар. Мин инде ул чорлар хәзер булыр дип әйтә алмыйм, кирәк тә түгел ул име. Әмма ләкин, үсеш бара, алга барабыз, ничек мәгарифтә бөтен өлкәдә яңара. Ләкин хәзер менә бүгенге көндә кызганычка каршы укытучының дәрәҗәсе бик түбән иде. Ул вуз укытучысына да карый, мәктәп укытучысына да име, карагыз инде, кайчан без сезнең белән ишеткәнебез бар иде име, укытучыга һөҗүм итүләр, күренеш балалар, үзенең укучылары һөҗүм итәләр име, атыша башладылар, әллә нәрсәләр китте бит име. Әлбәттә бу тәрбиянең түбән дәрәҗәдә булуы. Гомумән мәктәп системасындагы түгел, җәмгыятьтә бит тәрбия мәсьәләләре СССР таркалгач, бөтенләй арткы планга чыгарылды. Әле менә мин хәтерлим, педуниверситетта шактый еллар инде эшләдем дип әйттем бит име. Без 5 елдан 5 елга аттестация, аккредитация үтә идек. Педларда, әлбәттә, СССР педлары да турында сүз бара. Тәрбия юнәлеше аерым зур булып бара иде. Шул чорда 80-нче елларда инде чыннан да күңелсез хәлләр була башлагандыр име. Техник вузлар, bütün yukarı oku yurtlarına da şuşa zor blokunu kırtıp jiberdiler. Yokka gana bulmagan bit ol. Biz Sovetçilerin erli biz deyime. Şurası mene vakitinde kurgan sonradan bir tane SSR tarkalgaç. Nindi halde kaldık. Terbiye bilen okutu, bilim biru, onlar her vakitte paralel barıga tiyir. Başkaça bula da almay. Bizden Tatar tili edebiyatı okutuşları tırışa indi. Onlar tırışa, başka okutuşlar da söz dayu gıyma okutuşlar gıymen tırışa. Ama lakin kıngırav şaltırap koridorga çıkkaç bit, başka mıhit başlananda. Şuluk Tatar balası Tatar mektebinde Urus tilinde söyleşirge, aralaşıga kuşa. Mene bit ol neçik? Siz ömür boyu diye aytırlık. Күп еллар рус телле мәктәпләргә дә татар телен укыту методикасын эшләгән, дәреслекләрен язган галим. Ялгышмасам, сезнең кандидатлык диссертациягызда, докторлык диссертациягызда нәкъ шушы юнәлешләр, шушы темалар буенча. Менә
Безнең соңгы елларда әйтик, менә бу тел белән бәйле проблемалар килеп чыккашыннан, методиканы тәнкыйтьләү сүзләре яңгырады. Менә бу сүзләрне ишеткәндә сез нинди хисләр кичерәсез һәм бу кешеләргә нәрсә дип җавап бирер идегез? Беләсез, дәреслек авторы буларак. Гомумән бер әйбердә тутырыклы була алмый бу җәмгыятьтә. Шул ук мәктәп программаларын алсак та име. Алар бит 5 елдан 5 елга үзгәрә бара, камилләшә бара. Җәмгыять үзе таләп итә, стандартлар таләп итә име. Шул ук мәктәп дәреслекләре 4-5 елдан соң без авторлар инде аларны үзгәртеп торабыз. Үзгәрешләр керә инде. Нигездә шул кала, әмма ләкин соңгы казанышларны аның методикасына да име дәреслекнең үзенә дә кирип бара ул. Менә ул чорда инде соңадан аны бер җитәкчебез әйтте, бер кызып киткән без мәгънәсендә инде. Аны бит методиканың ым хәрефендә аңламаган кешеләр әйтте, кызганычка каршы. Һәм бөтен бәлане бишара безнең татар теле әдәбияты укытучыларынан төшеп калдылар. Шуннан соң инде әлбәттә журналистлар да аны күтәреп алды, бөтенесе инде менә шулай ниттеләр. Кыскасы, Татарстанда ул елларда татар теле әдәбияты укытучысыннан да начар укытучы юк иде. Ничек без алай дип әйтә алабыз? Кем безгә андый хукукны бирде? Алар арасында да бар. Начарлар бардыр инде, сүздә юк. Ул бөтенләй менә шул студентлар төркем утыра. Быелгы төркем шул кадәр көчле. Оннан алда алынган төркем уртачарак менә име. Шуның кебек бит ул. Менә шулай итеп китте. Шуннан соң дәреслекләр. Ул дәреслекләр без бит инде аның шулпанда шулай докторлык аның шул методика буенча якланган. Аның бит фәнни методик нигезләрен өйрәнгән кешеләр. Безнең инде рус мәктәбе, рус нигездә рус телле укучылар дип бара инде анда име өйрәнгән методика. Ул Россиядә бу әле юк иде, мин яклаганда. Россиядә хәтта украинецлар үзләренең украин телен Россия дип әйттем, СССР заманында име. Чит тел буларак өйрәтү буенча докторлыклары юк иде. Аны минем диссертация яклаган вакытта Мәскәүдән килгән Сабаткоев дигән атаклы профессор методист әйтте. Бу пионерская работа диде. Һәм бәлки шуңа күрәдер дә мин үзем дә, минем коллегалар да аптырашта калды име. Татар теле, рус балаларын татар теленә өйрәтүгә багышланган докторлык диссертациясе Мәскәүдә бит расланырга тиеш. Вактан да 2 экспертка бирәләр име, карала. Ул нигездә 1 ел ярым вакыт үтә. Расланган шей инде. Әле күбесе расламый да, чорный оппонент диләр инде, кире кайта, тегеләй булай. Мин бик борчылдым инде. Шуннан соң безнең Фәрит Габдулхаҗ Ситиков дигән проректор бар, ул әйтте инде нәрсә ди, Фираз ди, кара синең диссертацияң якла, сүз нәрсә мәйтәм Фәрит. Әле ярты ел вакыт үтте. Юк мәйтәм. Мин дә яңадан барып карадым ди. Шуннан шулай, шуннан ышанмадым, барыбер мин ышанмадым. Үзем шалтыратып карадым, миңа җавап бирүче булмады да. Һәм инде бер 2 айдан соң кәгазе килеп төште. Расланды, дипломыгыздан килеп аласыз дип. Миңа бу зур сер булып калды. Бер 7-8 елдан соң без бик зур конференция уздырдык телләр турында. Үзебезнең университет кысаларында халыкара конференция дип аталды инде ул. Шунда Россия академига Зимняя Ирина Александровна деген галима чакырылган, улы яшьтә иде, ул аңа бер 80 яшьләр булгандыр, бик әйбәт. Ул чит телләр методикасы буенча яклаган һәм шуның буенча эшләгән галима инде. Аннары ул компетенция проблемаларына күчте. Беренче секцияны проректор булгангадыр инде, вакытта ректор Җәмигәев иде, мине Зимняя белән утыртты. Алып барабыз. Зимняя килгәч, шыгрым тулды, әле булай да 100 бу секция гына. Зал бик зур иде, лекцион зал бит инде. Бөтенесе кирип тулды, нитте. Шуннан бераз бардык, ниттек. Бу миңа карады да, а вы не знаете, вот была докторская лет 5 тому назад по татарскому языку, вот сейчас фамилию, наверное, не скажу, да ха-ха-ха-ха. Найтем Харисов. Да, Харисов Фираз Фахразов. Да, я старался запомнить. Моңа биргәннәр бу экспертизага име. Бу менә бөтенләй бит мине белмәгән аның өчен татар теле. Шуннан биргәндә, шуннан соң это воды бу турып басты хәр.
Мин сезнең алда баш ягып зал тыгып аптыра да. Мин дә турып бастым инде. Турып бастым. Это же тот человек, шундан соң аңлатты инде ул. Шун тагы булай әйтте. Это была пионерская работа. Я специально пошла анда бүтән процедураларын тизрәк уздыру максатыннан ВАК председателенә барган. Һәм ширатсыз ВАК утырышына керде. Менә шул башка милләт кешесе, менә шулай яклап әһәмиятен. Менә ул бит дәреслек язу бер караганда кемнәрдер бик җиңел дип кенә уйлаучылар да бардыр. Бу эшне дәреслек язар өчен бит әле ул кеше педагог та булырга тиеш, психолог та булырга тиеш, филолог та булырга тиеш, әгәр дә ул тел белән бәйле икән, әйеме? Аның укытучы тәҗрибәсе дә кирәк, аның практикасы да кирәк. Менә аннан килеп укытучылар бит инде нигездә ул дәреслек белән эшли. Менә ул дәреслекне эшләгәндә сез ни дәрәҗәдә мәктәп укытучыларының тәкъдимнәрен дип әйтик, киңәшләрен искә алына. Ахыр чиктә бит аларга мәктәптә укытасы бу китап белән. Беренчедән мәктәп дәреслеген язган кеше ул методиканы белергә тиеш үзе. Галим, галимәме ул, галимәйме, мәктәп укытучысы методиканы, теорияны да белергә тиеш. Дәреслек язу теориясы без инде күп яздык ул турыда, ничек булырга тиеш заманча дәреслегеме. Һәм әлбәттә монда соңгы казанышларына исәпкә алырга сез бик дөрес әйттегез. Катнаш фәннәренең үзенчәле психология, балалар психологиясы ничек үзе алмыйсың. Башка фәннәр, шул әгәр ул рус балалары өчен язылган икән име, анда инде ул бит чит телләр методикасында искә алырга тиеш. Без менә мисал өчен язган татар балалары өчен язган дәреслекләрме, алар бит алынырга тиеш, искә алынырга тиеш. Ул әнә теге бер ике кеше әйтте дә, дәреслекләр начар тегеләй булай дип алай гына булмый бит. Ул өйрәнелгән, ул фәнни нигезгә салынган. Икенче мәсьәлә, ни дәрәҗәдә укытучылар фәнни методик әдәбият белән даими рәвештә танышып бара икән. Менә шул бар әле монда. Ул эшләнгән, әлбәттә, мин аны камил дип әйтмим. Сүздә юк, әле үстерәсе бар. Без инде әнә шул рус мәктәпләре өчен күпмедер дәрәҗәдә эшләдек, һәм әле шул чит тел башка милләт вәкилләре өчен булса да, менә бу соңгы монографиямда 18-нче елда чыкты, ул татар теле, 2 нокта теория һәм практика. Ул бик калын 500 битлек китап. Тулысынча мин кулачларга тырыштым методиканың bütün аспектларында, чөнки татар телен укыту методикасы торгынлык кичерә. Бүгенге көндә. Ана теле буларак татар теле укыту методикасы. Аның методикасы 2002 елда басылып чыккан иде. Валиева белән Саттаров Гомар Фәйзович бар язган иде, ләкин ул методика 70-нче елларда басылып чыккан, теге методиканың күчермәсе дип әйтмим, әлбәттә өстәмәләр кертелгән иде. Аннан соң бит инде ничә төрле стандарт алышында һәм башкалар, менә анда эшләр күп. Әмма ләкин сез дә монда әйттегез бугай, методика ул авыр һөнәриме, аңа бүтән кеше дә алынмый, диссертацияларда язмый, кызганычка каршы менә бик аз. Фәнни методик базаны өйрәнеп, менә шушы дәрәҗәгә җиткерү ул җиңел түгел. Һәм без һәр вакытта укытучылар таяндык, һәм мин һәр вакытта соавтор итеп укытучыларны алдынгы укытучылар, менә кайсы дәреслекне ачып карасагыз да, алар белән апробация уздырабыз. Һәм безнең белән эшләгән башка менә укытучылар, дәреслек авторлары да менә шушы серия дәреслекләр инде эшләгәндә, алар инде чыннан да апробация узган. Менә нәрсәгә ул теория диләр. Менә шул теге вакытта. Татар баласы рус мәктәбендә укыса да, имя существительныйның инде исем икәнлеген дә белеп чыгарга тиеш бит. Аның килешләр белән төрләнгәндә килеш тартым кушымча яган белергә тиеш бит. Менә алар фикере буенча инде монда андый нәрсә булырга тиеш түгел. Бары тик сөйләшергә. Аның бит ана теле. Ул үзенең ана теленең теге тармаклары турында бөтен мәгълүматсыз булып чыга ич. Менә хәзер сәгатьләр саны кыскарды. Бу монда кыскаргач, әлбәттә, яңа дәреслекләр кирәк монда, сүздә юк. Анда, менә дәреслектәр дигәндән еш кына ишетергә туры килә. Безнең татар телендәге дәреслекләр, ул татар теле, әдәбияты һәм башка фәннәр буенча
татарча дәреслекләрнең Мәскәүдә озаклап раслануы, ФГОС дип әйтәбез инде без, федераль дәүләт белем бирү стандартлары аркылы үткәрү. Ул ни дәрәҗәдә катлаулы менә бүгенге көндә безнең өчен, безнең галимнәр өчен, Татарстан өчен, бигрәк тә татар теле дәреслекләр өчен. Менә ул тегене әйтмешле сират күперен без үттек инде. Ул чыннан да бик катлаулы һәм акча таләп итә торган процедура. Һәрбер дәреслеккә берничә 100 меңләгән акча күчерә бит Татарстан экспертиза. Анда бит 5-6 җирдә экспертиза уза дәреслекләр әйме. Шуңа күрәдер бәлки ул экспертизаларны үтү мәсьәләсен соңрак кына инде берничә елдан соң башкортлар ничәдер дәреслекләрен уздыра алдылар. Ул гына да түгел. Анда башка ниләре дә бар, скиллары да бар әйме. Менә мин бу уңайдан бер мисал китереп китим әле. Менә безнең 5нче сыйныф дәреслеге китте шунда экспертизага. Теге тәкъдимнәр кайтты. Тәкъдим нөмерсе беләсезме нәрсә? Моннан инде ул 7-8 еллык булган хәл. Метро бит безнең өчен ул горурлык бит. Метро төзегән вакыт белән Казан метросының фотосын бирдек. Һәм текст инде Казан метросы, теге менә шундый информация. Булар язалар. А почему Казанское метро вы дали? У нас же есть в Москве метро, метрополитен, в Петербурге. Там язганнар. Икенче, в учебниках татарского языка 5 класса не представлено писатели, русские писатели. Бу татар әдәбияты. Татар теле. Әле тел әдәбияты не представлено. Шуннан хәзер инде мин инде аларга кадәр күптән ул толерант булудан бит беркемдә зыян күрмәйме. Без һәр вакытта дәреслекләргә инде берничә язучыны анда тәрҗемә иттерәбез. Анда текстлар бирәбез инде кайсындадыр автор турында мәгълүмат. Ул бит барыбер сөйләшүне үстерү өчен. Ул урыс мәктәбе өчен, рус мәктәбенең татар балалары өчен әйме. Карадым, 5 язучы бар. Анда Пушкин да бар име, башкалар да бар име. Шуннан ачу чыкты. Буларга бит тизрәк язырга кирәк әле җавап. Таныш директорлардан сорадым да инде бер комплект бу 4нче класслык икән әмәсе. Башлангыч класс дәреслекләрен соратып алдым. Рус теле дәрес, Мәскәүдә чыккан дәреслекләрдә, менә шушы сериядә инде, мин караган дәреслекләрдә инде. Хәтта Пушкин да юк, классиклардан. Тегендә безгә классиклар кертергә кушалар. Үзләренекендә юк. Пушкин уйлап карагыз, моны чулпан без бөтенләй аптырадык инде инде. Һәм классик язучылар бик аз анда. Беркем белмәгән, әллә кемнәр шунда шулардан үзекләр тегесен керткәннәр. Шуның барысын да бәйнә-бәйнә язып, без инде аны Сораулар. Бетте. Менә ни өчен без һичюгы татар милләтеннән булган укучыларга ана телен укытуны һәм ана телен белүне мәҗбүр итеп куймыйбыз. Менә үтәр бер гомерләр әйме, менә бу балалар олыгайыр, картайыр. Алар гына туган телләр исләренә төшәр. Алар шул чорда әйтмәсләрме? Нигә безгә шушы мәктәптә укыган чорда татар телен мәҗбүри өйрәтмәделәр микән дип алар менә шушы бүгенге буын өлкәннәрен каргамасманнары. Менә анысы бик дөрес фикер. Әле бит ул татар теле безнең республикада дәүләт теле. Нәрсәгә кирәк ул дәүләт теле өйрәнү өчен мәҗбүри булмагач? Менә шул статуска төшерделәр бит хәзер безне мәскәүлеләр. Безнең Татарстан бит күпме көрәшеп карады. Менә теге, ике телгә 8 дәрәҗәдә сәгатьләр каралган иде, закон нигезендә бик матур итеп эшләп ята идек бит. Инде борчулар да биткән иде. Анда ниндидер ситуация килеп чыгып, менә шуннан соң башланды бит ул халат. Ни өчен милли телләр Россиядә бит алар 200-дән артык милли телләр, ләкин аның 86-сы гына укытыла Россиядә, кызганычка каршы. Һәм менә шушы тел генә шушындый халәттә калды. Менә ул мине бик борчышыннан да. Ни өчен шулай булырга тиеш? Ул бит шулай ук, ул әтияни, әнә шул моңарчыда инде теге күрәсең бик теләп
балаларын татар сыйныфларына, мәктәпләренә бирергә теләмәгәннәрдер бәлки. Менә монда инде әнә шул Дәүләт Думасында кабул иткән закон алар өчен төп канун булып чыкты. Анда да бит менә ничек. Менә Milli Республика депутатлары шунда берләшеп бит әзрәк мәсьәләне күтәрсәләр, безгә ияреп, безнең республика бит депутатлар күпме тырыштымы? Бәлки андый милләтләргә каршы закон кабул да ителмәгән булыр иде. Менә әле бер Татарстаннан бит аны җиңеп чыга алмый. Бу әле күптән түгел генә, ялгышмасам, Башкортстаннан анда берничә депутат инициатива белән чыккан булсалар кирәк иде. Милли республикаларда бердәм дәүләт имтиханына ана телен мәҗбүри кертү мәсьәләсен. Менә бу бит инде бер уйласаң мөмкин эштер аны эшләргә. Ана теле турында сүз бара. Безнең бит бүген татар югары уку йортларында татар теле факультетына бүлегенә керүче студентлар да ана теленнән имтихан бирми сорамыйлар. Әлбәттә. Бу бит инде нонсенс караганда. Бик дөрес әйтәсез. 7 миллионнан артык дидек, хәер инде 7 миллион юктыр инде кызганычка каршы милләтебез име. Шушындый бөек халык Россиядә икенче урында барган милләт име. Ничек инде үзенең ана телен дәүләт теле статусына күтәрә алмый. Минем еш кына ишетергә туры килә, заманында бу милли педагогик кадрлар әзерләүче Казан дәүләт педагогия институтын Казан федераль университетына кушу, ул безнең тарафтан хата булды. Мисал итеп, Уфаны китерәләр, сакланып калган педагогия институты. Мордовиядә сакланды. Менә хәтта бүгенге көндә бу бушлык дип әйтик. Ул Тутырылып бетә алмый инде, чөнки анда бит рух бөтенләй укытучылар әзерләү югары уку йорты, анда башкача белем бирү бара. Монда бит бу классик университет, федераль университет. Ләкин монда тырышалар инде фәннәрне даими анда теге укыт өйрәтергә бездә менә хәзер берничә фән буенча татарчада, русчада фәннәрне укыта ала торган белгечләр әзерләнә. Әзерләнә ул бик әйбәт күренеш дип уйлыйм мин. Безнең хөкүмәт аңа акча бирә. Без бит Россия югары уку йорты, алар бирмәй, хөкүмәт үзе безнең финанслыймы. Әйбәт кенә бара бу юнәлеш. Әмма ләкин алар укыта алыр микән соң татарча физиканы, математиканы, информатиканы? Анда бит хәтта ана телен буларак та өйрәнмәй күп бала татар телен. Менә бит сәбәп нәрсәдә? Менә югары уку йортлары дигәндә соңгы 20-30 ел дип алам инде мин аны. Россиядә татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдәге югары уку йортларында татар теле һәм әдәбияты бүлекләре бар иде. Алар менә шушы күбрәк җирлекләр өчен татар теле әдәбияты укытучыларын үзләре әзерләделәр. Бүгенге көндә инде алар ябылып бетте диярлек. Менә Россия масштабында калдымы әле безнең шундый вузлар татар теле әдәбияты укытылган? Бар иде алар. Хәтта Мәскәүдә педуниверситетта, филология факультетында татар белгечләр әзерли башлаганнар иде. Менә бүгенге көндә әлбәттә Башкортстанда бар инде. Башкортстан әле иде. Ләкин анда да бездә кебек белгечләр әзерләү кыскарды. Чөнки сәгатьләр саны кыскара битмәде. Педагогия институтында. Педагогика һәм университетта. Университетта татар бүлеге. Педагогика һәм университетта, аларның университетларының һәр исеме үзгәрде инде. Фән һәм технология университеты дип аталган берничә югары уку йорты кушылды. Һәм аның филиалы бар, Стәрлетамакта да әзерлиләр әле анда. Һәм өченче бүген көндә татар теле белгечләре әзерли торган югары уку йорты ул Мордовия. Инде 10 елдан артык Мордовиядә. Анда алар ничек тутыра ала бу татар теле бүлеген? Тутырмый. Менә төп монда аның сәбәбе дә шул име. Бездә бит инде 25 кеше булырга тиеш төркемдә. Бюджет акчасы 25 кешегә бирелә. Каян булса инде була алмый. 4 кеше. Иң күп булса 7 кеше булып та дөрес алар инде милли төркем дип атала. Мордовия һәм татар бүлеге. Татар теле, рус теле белән бара. Мордовия, мордва телләре бит алар икәү, Макша һәм Риза телләре. Менә шул форматта яшәп килә, беләсезме? Бит
Мин аларга Барбыр бит әле чарасын тапканнар. Укытабыз теге. Элек инде елына 2-3 тапкыр барып укыта идек. Бер атнага барып, әйтеп, профессорлар юк, белгечләр юк дигәнченнән үзеңнең ана телең булгач инде барасың бит инде. Хәзер инде Аллага шөкер онлайн форматта эшлибез һәм телекләре бар балаларның. Әмма ләкин әлбәттә белем бездә кебек була да алмаянда. Беренчедән анда үзләренең теге акцент, диалект димме. Икенчедән инде эшләү мөмкинлекләре шикләнгән. Анда дөрес татар авыллары, зур авыллар, анда алар битермиләр, беркайчан да битермәячәкләр татар теле укытуны. Безгә хәзер менә татар теленең шәшәк мәктәпләрдә, югары уку йортларында шәшәк аткан вакытын уфтанып искә алырга гына калдымы. Менә ялгышмасам заманында югары уку йортларында Казанда 2 курс татар теле укытылган. 100дән артык сәгать, 200гә якын сәгать. Сез монсында беләсез икән, Ул бит беләсез, мин аны коммунизм чоры дип әйтәм. Бу Рүзәл Абдуллович Юсупов ректор булган чор иде. Мин анда аның проректоры идем инде. Шулай сөйләшеп утырганда, әйтәм, Рүзәл Абдуллович, әйдәгез, законны үзегез кабул иттегез. Сез чыгыш ясадыгыз, законны тәкъдим иттегез депутатларга. Әйдәгез әле, тигез күләмдә булгач бит безнең бөтен факультетлар да татарча укырга өйрәнергә тиеш. Ди Фираз Фахраш, шулай әйдәгез бергәләп, менә шулай хәзер нитәбез, деканнар белән сөйләштек инде, мөдирләр белән. Гыйльми совет утырышына чыгарды, бер тавыштан кабул иттеләр һәм 86 сәгать иде бу, 82ми, 86мы? 4 семестр. 4 семестр. Без аның китабында яздык, 2 томнан тора ул, 2 кисәктән инде име. Зачет белән бетә берсе, икенчесе имтихан белән име, татар баласы да, рус баласы, студентлар. Чөнки алар мәктәптән инде өйрәнеп килгәннәр. Шуны үстереп, шуны шомарту максатыннан без шактый эшләдек. Менә монда кушылгач, инде федераль университетка кушылгач, ул әкренләп инде бетә бара хәзер. Бераз гына калды, берничә институтта гына. Цитатага тагын тукталып үтәм. Сездән 2 теллелектән киләчәгенә ничек карыйсыз? Ул шуннан да 2 яклы паритет булырмы дип сорагач, сез җавап биргәнсез. Беләсезме, оптимизм белән карыйм. Беренчедән, рус телле катламның аңында психологик барьер юкка чыкты. Бу безгә кирәкме соң дигән сорау тумый. Икенчедән, РСФСРның телләр турындагы кануны нигезендә рус теле белән янәшә субъектлар мөстәкыйль рәвештә башка телләрнең статусын билгели ала. 2002 ел, 20 ел элек. Менә коммунизм чоры. Бүген сезгә шушы сорауны кабаттан бирсәләр. Хәзер әйтү кыен. Чөнки әлеге дә баягы хәзер татар әти-әниләр дә үзләренең балаларын ана теленә ана телен әдәбиятны өйрәтүгә каршы. Башка милләт вәкилләре әле йөри сыйныфларда укыймы, әйбәт, менә әмма ләкин менә бу процесс, менә бу сәгатьләрне кыскарту процессы телләргә мөнәсәбәтне бөтенләй үзгәртте кызганычка каршы. Ул теге менә Минтимер Шәрипович заманында, 90-нчы елларда теге мөстәкыйльлек яулап алган чорда, анда инде безнең атаклы бөек шәхесләре Фәүзия Бәйрәмовлар, Марат Абдрасович Мулюковлар заманы ул тос җитәкчесе иде. Ана теге шур ул вакытта менә шул декларациягә да язылды, телләр турында законда да менә шулай эшләнде, депутатлар бит бер тавыштан кабул итте, менә шушы законны. Әйбәт кенә эшләп яткан җирдән менә шушындый халат килеп туды, әмма ләкин без татарлар барабыр кул кушырып утырга тиеш түгел, оптимизмны югалтмаска тиеш. Алга карап эшләргә мин менә укытучылар курсларында үзебезнең коллегаларга да әйтәм, хәзер инде менә шушы каралган сәгатьләр күләмендә без мавыктыргыч, теге мотивация тудырып, телебезгә, мәдәниятебезгә, тарихыбызга, үзебезнең милләттәшләргә, башка милләт вәкилләре төрле чаралар, интернет чараларын бик уңайлы файдаланды. Ягъни башка суларны күбрәк җигәргә. Тагын да күбрәк җәлеп итү өчен менә минем бит Фирай Юнусовна менә ничек эшли икән, эшли дип менә аның әти-әнисе башкаларында менә әйдәле бирәле шул мәктәпкә
Менә шундый чаралар, менә сыйныфтан тыш чаралар име. Аннан соң әле безнең бит республикада ике зур комиссия төзелде. Берсе Марат Готович җитәкләй, икенчесен Васил Шайхаразиев җитәкчелегендә име. Менә шулар да минемчә активлашып китер. Әмма ләкин бер кашанда ул көн тәртибеннән төшәргә тиеш түгел, сәгатьләр санын арттыру. Мәскәү белән эшне бер кашанда туктатырга ярамый. Заманында безнең югары уку системасы, ул Болония укыту системасының тәҗрибәсен алып, шул юнәлеш буенча без эшли башладык. Һәм анда менә шул кергән вакытында сезнең әйткән фикерегез бар. Моның максаты илебездә яшьләрне Европа белем бирү системасына юл ачу, укытуның сыйфатын күтәрү, яшь белгечләрне эш белән тәэмин итүгә яңа мөмкинлекләр булдыру, һөнәри югары белем бирү, бакалавр һәм магистр программаларын нигезендә оештыру һәм башкалар. Ягъни сез аның өстенлекле якларын санап үтәсез. Менә бу система кергән вакытта шулай да сездә нинди дә булса шик-шөбһәләр, шикләнүләр булдымы, юкмы? Безгә ярар микән бу, юк микән бу дигән. Европада бит белем бирү системасы гасырлар буе формалашкан. Аларның үзләренең менталитеты, укыту, белем бирү системасы, программалар, фәннәрнең исемнәре име. Менә шулай бит ул. Анда менә шул 90-нчы елның урталарында Европаның бер унлап илнең мәгариф министрлары Франциянең Болония шәһәрендә җыелганнар да инде менә шундый карар кабул иткәннәр. Аннан соң инде башка илләр шунда кушылды. Ләкин Бөек Британияда шуңа керде. Кергән шул чорда. Ләкин анда ни искәрмә язган. 30 елдан соң гына күчәчәкбез. Чөнки белгәннәр аның нәрсә икәнлеген. Һәм күчмәделәр дә инде алар анда. Безнең ил менә инде шунда керде барыбер. Бу системадан без нәрсәдә булса менә алып кала алдыкмы, юкмы? Чөнки инде бүгенге көндә хәзер бу Болония системасы инде ул мөгаен битүгә таба бара торгандыр. Аны инде министр да әйтте, ул кирәк түгел дип, безнең ил җитәкчеләре әйтте инде ул турыда. Ул чыннан да шулай. Ул теге бальный рейтинговый система име. Менә шуңа ияреп бит, беләсезме, вузда инде күп еллар эшләгәч, абсурд дәрәҗәсенә барып җиттек. Кабул итү вакытында, чөнки балалар бит рус телен, рус әдәбиятында крестики, нолики куялар, теге рус әйтмәшлек. Шулай. Еге. Безгә укырга кергәндә дә без бит аны сөйләштереп имтиханга, бәлки ул сөйләшә белмидер, бөтенләй бәйләнеш сөйләмә аны юктыр. Тегендә бөтенесе тәни. Әйбәт. Анкетада. Кая барасың? Аласың, ул узак булмады, берничә ел гына булды. Шундый абсурд әйберләргә киткән иде безнең Россия мәгариф министрлыгы. Хәзер инде ул чыннан да аның теге дөрес юнәлеш булмаганлыгы аңлашылды. Шуңа күрә безнең ил хөкүмәте хәзер инде аннан чыкканнардыр инде, белмим, чыгарга. Кире кайту, менә бу без хәзер кире кайткан системага кире кайту, ул тулысынча менә бу совет чорындагы системаны тургызу булачакмы, әллә инде ниндидер аның үзенчәлекләре булырмы, юкмы, заманның үзгәрешен исәпкә алып? Әлбәттә инде ул аның үзенчәлекләре булыр. Менә беләсезме, ул бит ана совет чорында, ул шулык Европада, Америкада бит безнең урта белемне дә, югары белемне дә иң яхшы дип танаган иде бөтен ил. Шуңа кирип киттек тә, менә бөтенесен юкка чыгардык. Бөтен илләр таный иде. Бездә иң сыйфатлы белем. Шуннан да, анда бит барсаң, менә аралашсаң, ул Европа кешеләре белән. Алар бит онны да куша белми кайберләре. Анда, мәсәлән, Германияның кайда икәнен дә күрсәтә белми картадан. Ул шундый дәрәҗәдә бит анда белемәе. Һәм инде сүздә юк, без аңа керә алмадык барыбер, ләкин җимердек, әйме. Чөнки алар ничек иде? Менә икенче курста укый безнең кызыбыз. Сорбонна университетына барып укыйсы килә. Ул инде парадка атланып, шунда барып керергә тиеш. Икенче курска Сорбоннага үзенең белгечлеге буенча. Сине кайчан алсыннар? 1000 ел үткәч тә анда да башка вузда да алмыйлар. Шулай да без бу Болония системасыннан нәрсәдер тәҗрибә ала алдыкмы, юкмы? Тәҗрибә ала алдык. Менә бу теге теслар мәсьәләсе шуннан соң бездән итте. Ул тес кирәк ул, әмма ләкин барлык очракта да түгел. Аны файдалану үзенең нәтиҗәсен бирә алмый. Әмма ләкин менә бу тестирование күпмедер дәрәҗәдә анда да бит заманча методикалар, технологиялар күп. Алар кирде, сүздә юк. Кирде.
Менә без әйтәбез, Россиядан бик күп акыллы башлар чит илгә китәләр, анда эш табалар дип. Бер яктан бу тискәре күренеш дип әйтергә кирәк инде. Мөгаен, димәк, монда аларга ихтыяҗ юк. Икенче яктан, шуңа кадәр акыллы баш шыккан икән Россиядан. Димәк, безнең белем бирү системасының бу югары дәрәҗәдә булуын күрсәтә түгелме соң бер яктан караса? Соң югары булмаса, менә мин аны бер мәкаләдә язган идем дә, мәдәни җомгада бастырганда күптән инде ул. Мисал китергән идем инде. Билл Гейтс теге нәрсә дип әйтәләр, бик зур оешмасында кайбер аның теге үзәкләрендә тәрҗемәче дә кирәкми икән, руслар үзара аралашалар. Шул кадәр күп башлы кешеләр шунда күчкән, беләсезме? Искиткеч бит. Ничек аларны үзебездә тотып калырга соң? Менә тотып калу өчен, әлбәттә, финанс ягы һәм алар эшләү өчен матди техник база тиешле дәрәҗәдә булырга тиеш. Әле бит ул чорыймы? Хәзердә бит бик күп китте менә бу соңгы. Аны бит Владимир Владимирович Путин да әйтте, бик күп теге компьютер белгечләре китте дип. Аны бит тулландыру җиңел түгел. Алар безгә бит бик кирәк андый белгечләр. Бүген нинди студентлар килә, Фираз абый, вузга? Нинди алар? Үзегезнең чор белән чагыштырып караганда, сездә нинди хисләр туа аларны күргәч? Ну, булай әйбәт студентлар килә дип әйтер идем. Әлбәттә, теге вакытта аның заманы шулай булган име, омтылышы шулай булган. Ләкин безгә укырга кергән студентлар башта беренче курста аны язып чыкканнар иде бит, сез дә укыгансыздар. Мәскәү дәүләт университетының журфагына кергән бер студент, ана шу иге аркылы инде. Диктант, алар беренче курста диктант яздыралар икән. 82 хата ясаган. Иге 100 балл. Иге 100 балл. Моны күрәсезме? Шуңа күрә төрлесе бар. Монда инде төрлесе була, әмма ләкин алар бик тырышып укыйлар, безнең студентларыбыз бик әйбәт. Әле аның теге менә бу теге бакалавриат дәрәҗәсен тәмамлагач, әле алар күбесе теге магистратурага керәләр име, магистратурада да белемнәрен күтәрәләр. Әле бит безнең күп студентларыбыз сезнең телевидениедә эшли. Коллегалар. Фираз абый, бик зур рәхмәт сезгә эчтәлекле җылы әңгәмәгез өчен. Сезгә инде нәрсә дип әйтим, акыллы, заманча фикерле торган студентлар теләп калабыз, күбрәк килсеннәр. Хезмәтегездә уңышлар телибез. Һәм дә менә бу нәкъ менә татар теле мәсьәләсендә, аны укыту мәсьәләсендә, галимнәр ягыннан да һәм бигрәк тә менә шушы безнең мәктәп әти-әниләр ягыннан аңлашу киләчәктә тагын да күбрәк булыр дип. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт.